Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ama ba'd. Biz şu hadisler dersinde to'g'rilik, dürüstlükni сөйләү, сыйдык дегенде, правдивость, честность турында hadisler иң башында инде аятлар да алган бит инде. Һәм менә Имам ан-Навави да шушы бүлекне бер хадис белән тамамлый. Бу хадис безне сүздә генә түгел, гамәлләрдә дә менә русча әйтсәк, честный, тугры булырга өйрәтә. Һәм әле шушы тугры булу, дөресен генә сөйләү, сүздә генә түгел, гамәлләрдә дә дөресен генә эшләү байлыгыбызның артуына да бер сәбәп була икән. Акчабызга бәрәкәт иңүгә сәбәп була икән. Бигрәк тә шушы сатып алуда, кәсеп итүдә, шушы бизнеста дигән хәзерге телдә. Карагыз инде күркәм хадис. Бу хадис безнең Бухари һәм Муслим җыентында килә инде. Башта гарәпчәсен укырмын. Al-bay'ani bil-khiyar ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahumā fi bay'ihimā wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bay'ihimā. Bu хадис безнең күбрәк инде сату алу белән шөгыльләнүчеләргә кагыла. Әмма һәрберебез нәрсәләр булса да сата. Булай бит. Һәммәмендә дә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм сатып алучы да һәм сатучы да үзләренең сайлауларында бер-берсе белән аерылганча кадәр ирекле булып калалар ди. Ягъни бер очраштыгыз икән бер нәрсә сатып алырга инде сез ирекле ди. Аласыз килсә аласыз, аласыз килмәсә алмыйсыз ди. Әгәр дә алар ди икесе дә хаклы булсалар һәм аңлатсалар ди. Нәрсәне аңлатсалар ди? Мәсәлән, сатучы шушы товарның сыйфатын аңлатса ди, яки җитешсезлекләрен, яки кимчелекләрен, я берәр җире бик төзек булмаганнарын инде. Шундыйларның ди килешүләре ди, сату алулары бәрәкәтле була ди. Әгәр дә инде алар ди шушы товарның, сата торган нәрсәнең инде берәр кимчелеген яшергән булсалар ди, бер-берсенә ялганласалар ди, килешүләренең бәрәкәте ди юкка чыгар ди. Карагыз, нинди күркәм хадис. Һәм менә бу хадистә бик күп файдалар ята. Беренчедән инде бу менә бу сәүдә эше бит инде сайлау турында галимнәр инде менә бу фикх бүлегенә диек инде муамәлә бүлегенә шушы хадисне төп кагыйдә булып алдылар. Ягъни сату алганда, әгәр дә алар менә бер мәҗлестә дип йөртелә инде ул, бер очрашуда товар алганда үзләренең сайларга хукукы бар. Һәм әгәр дә алар килештеләр икән бер бәягә, мәсәлән, машина алырга әйттегәндә бер сөйләштән дә бер 1400 меңгә сатып алырга шулаймы? Әле алар таралашмады. Ягъни бер мәҗлес дип санала, бер утырыш. Килделәр, машинаны карады, бәясен килеште, инде 100 мең, тегесе дә риза булды. 100 мең инде. Һәм менә шушы вакытта икесе дә хакы бар шушы сәүдәне туктатырга, шушы сату алуны кире кагырга. Булырга мөмкин бит, бер дусты шалтыратты да, менә карале теге машинаны сатаң, ни сатмадыммы әле, юк, менә сатырга мин килештем инде 100 меңгә сатам. Давай миңа ул бик кирәк әле менә, давай мин синнән 110 меңгә алам. Сата гына күрмә. Сатучы хадис буенча русча әйтсәк, имеет право, хакы бар, әгәр дә алар аерылышмаган икән әлеме, килешеп кенә куйдылар, менә 100 меңгә алам, 100 меңгә сатам. Әмма әле өйләренә кайтып китмәделәр, шушы мәҗлес бар. Сатучының хакы бар, телефонны килеште бит инде. Ярар алайса дип шалтыратты, дуст әйтте, давай 100 мең алам дип. Әйбәт бит инде сатучы күбрәккә сатып, күбрәк кирим кертәләр. Шулай бит. Аның хакы бар. Һәм бу шариатка каршы килми. Аллаһ Тәгалә риза мондай сату алудан. Ул әйтә: "Мин шалтыраттар гафу итегез, инде мин сезгә сатмыйм. Мин сөйләштем, анда артыгракка сатам" дип. Әгәр дә инде килештеләр икән, шул 100 меңгә 100 мең һәм кайтып китте теге кеше.
акчаны да түләргә мөмкин, яки түләмичә сүз белән генә все сатып алдым, килеште, кайтып киттеләр. Мәсәлән, акча артыннан киттеләр ди. Все мәҗлестән чыгып киттеләр сөйләшүне. Бу вакытта инде бу кеше сата алмый, чөнки килешү үтәлгән була. Әмма әле бар теге фикх галимнәре әйтә инде, әгәр дә инде шарт куелган булса ди, мәсәлән, уйларга вакыт. Бу вакытта инде икенче кагыйдә гамәлгә керә, әгәр дә мәсәлән, карый машинаны 100 мең ди якынча, миңа уйларга вакыт бир ди. Ярар, мәсәлән, 3 көн. 3 көн вакыт эчендә ул кеше уйлый ала, һәм инде тели икән кире кагала, тели икән инде ала калдыра. Ягъни сатучының инде шушы сайлау хокукы бар. Әгәр дә инде акча түләнеп килешенде икән, шушы шартлар куелмады икән, 3 көн, 7 көн уйларга инде сатып алып китте икән, все, беребезнең дә инде кире кагарга, кире сәүдәне, теге килешүне бозырга хакыбыз юк. Бу дөрес тә булмый. Иллә дә мәгәр берәр нинди кимчелеге чыкса. Sen товарны алды, ул анда ширк булды, срогы чыккан булды, яки анда мәсәлән машинаны алды, утырып кына китте, хоп, анда тормозы тотмый. Китеп кенә барды, анда 1-2 километр барды, двигатель шакылдады. Бу вакытта аның хакы бар кайтарырга товарны, чөнки ул җитешсезлек белән, кимчелек белән инде. Әмма шушы мәҗлестән чыгып киткәнче аның сайлау хокукы бар, һәм ул товарны инде кайтара ала. Мәсәлән, карады, килеште, яки бәя белән килешмиләр икән. Мәсәлән, килдән дә карарга, йорт алырга. Мәсәлән, 3 миллион, тегесен 2 миллион ярым гына. Теге төшерми ди бәяне, әҗәткә дә бирми ди. Үзеңне көчләп, нитеп, теге алдыра ниең юк. Әгәр дә ошамый икән, бәя белән килешмәдек. Әгәр дә теге 3 миллион теле 2 миллион ярымга без шулай ук отказ бирәләр инде, дин буенча. Һәр кешенең ике якның да сайлау хокукы бар. Һәм икенче өлеше, беренче битен сайлау, әйттек име, кире кайтара алабыз, әгәр дә җитешсезлекләр булса, әгәр дә инде сөйләшеп бер мәҗлестә булдык, кире уйлый алабыз. Һәм икенче өлеше нәрсә ди? Әгәр дә ди дөресен әйтеп, бөтен җитешсезлекләрне әйтә икән товар сатканда, шушы машинаның, мәсәлән, бу җиренә чыри башлаган, менә бу запчастьтен алыштырырга кирәк име. Яки үй сатканда да анда, менә бу өйдән анда фундаментны бу кырыйннан су үтә, бу җирдән анда җилерә, бу җирдән анда рәтләргә кирәк. Яки анда әйтик, стиральный машина сата ди, менә бу җиреннән инде рәтләргә кирәк, бу җире порошокны агызмый, шундый кимчелекләрен бөтенсен аңлатып бирә икән, бер нәрсәне дә яшерми икән име. Шул кешегә дә Аллаһ Тәгалә сәүдәсенә бәрәкәт бирә ди. Шушы кешенең дә шушы бизнесы дәвамлы булачак. Шушы сәүдәсе үсәчәк, бизнесында кирем булачак. Әгәр дә инде киресенчә булса, яшерә икән ди бөтен җитешсезлекләрне име. Безнең бит гадәттә ничек? Әгәр дә кешене алдалый ала икән, үзен зәки, шундый зирәк, акыллы дип уйлый. Шустрый. Хаклыкта бу шустрый да түгел, зирәк тә түгел, бу алдакчы, ялганчы. Һәм мондый кешенең сәүдәсе бармаячак. Сәүдәсе барса да, күп итеп акча керсә дә, ул аны артыгы белән чыгып китәчәк, яки зыян киләчәк аның сәламәтлегенә, я балаларына, я машинасына, я налогыга килеп кысачак, я штрафлар аңа язачаклар. Ягъни шушы кергән ялган акча чыгып китәчәк бик тиз һәм бик җиңел. Без моны сәүдәдә күрәбез. Күп кешеләр менә зарлана, теге менә дә акча күп керә ди, әмма дә калмый ди бер нәрсәсе дә. Һәм ул икенче яктан чыга ди. Я авыртып даруларга китә ди, я бәреләсен машинаны рәтлисен ди, я анда аласакласын монча яна ди, шуңа ремонтка китә ди, акча күп керә ди, күп чыга ди. Кем инде менә әз генә кичкенә генә сәүдәсе бар. Теге кереме әз. 20 мең, 30 мең. Әлхәмдүлилләһ, аның калып та бара, җитеп та бара, чөнки авыртмый да ул, ватылмый да ул, штраф та бирмиләр, Алла Тәгалә бәрәкәт бирә. Һәм менә шунда да Аллаһ Тәгалә әйтә, кем алдаласа ди, яшереп калса ди, шул машина сата ди, машинаның җитешсезлеген, чирегән җирен буяп куйды да, сатып җибәрде, күрмәде. Һәм хоп, бу җирдән инде килеп чыкты. Яки анда бераз запчасти ватылды. Ул аны белә иде, әмма ул аны әйтмәде.
Мондый сәүдәдә бәрәкәт булмаячак ди. Менә кызганыч, менә бу бигрәк тә сәүдәгәрләргә игътибар итәргә кабырак шундый рәнҗисен, кибеткә кереп аласың, берәр товар, алык торт булсынмы андаймы, яки берәр шоколад булсынмы, карыйсың, ашый башлыйсың, әллә тәмсез тәм килә. Карыйсың, срогы чыккан. Бирок шулай торт алып кайтты. Плесеннәр хәтта чыга башлаган, инде срогы да язылмаган. Һәм алар сатучы уйлый, менә сатып җибәрдем, әлхәмдүлилләh, керем булды дип. Әмма бит кешенең бит рәнҗеше бар, рәнҗеше төшәр. Шулай бит. Кешенең ачуы чыга шушы сатучыларга, кибетчеләргә, кибет тотучыларга, кара миңа нинди бузык нәрсә биргән дип. Бүтән бармаячак та ул анда. Әле Алла сакласын, теге бәддуа кылырга ярамый инде. Әле Алла сакласын, андыйлар да бәддуа да кылып калырга мөмкин. Әмма мөселман кешесе инде андый ләгънәт кылырга тиеш түгел. Әмма кеше эмоция бирелеп әллә нәрсә эшләргә мөмкин. Һәм кеше уйлый, менә саттым да 200-300 тәңкәгә байыдым дип, кирим кирде дип. Әмма 300 тәңкә шул алдалап, бузык, срогы чыккан әйберне сата икән, Аллаһ Тәала шулай әйтәчәк, күреп белеп тора, ул аңа 3000 итеп әйләнеп чыгачак. 3000 итеп, шушындый теге берәр җиддирәк диек инде теге скандальный кеше килеп, әллә кемнәрне теге Роспотребнадзорларны чакыртып, штраф салдыртып, судларга тартып акча җибәрәчәк. Шуңа күрә хәерлерәк керемең булмасын, әмма шушы алдалап сатканчы анда 300 тәңкәгә, күпме тәңкәгә була инде, әйтәм инде, хәерлерәк я сатмыйча калырга, я әйтергә, менә срогы чыккан, я хайваннарга бирегез, я ашамагыз дип. Шуңа күрә, әгәр дә без шулай эшләмәсәк, Алла сакласын, сәүдә алга китмәячәк, киресенчә артка стериячәк. Һәм менә үлчәүләрдә, сәүдәдә бигрәк тә күп ул. Шуңа күрә бит инде теге хәдис бар. Ни өчен хәдистә килә, иң яраткан җирләр, мәчет күп булган җирләр Аллаһ Тәала, иң сөексез җирләре базарлар күп булган җирләр. Чөнки иң күп ялган, бозыклык эшләнә ул базарда, сату алуда. Менә үлчәүдә шулай бит инде теге базарларда саталар бит. Тышына яхшы бәрәңге куялар, астына җыен бозык черекне куялар. Өстенә тәмне ялтырап торган матур алма куялар, астында бозыклары була бит инде. Шулай бит үлчәүне көйлиләр анда. Мәсәлән, анда 3 кило алма, ул сиңа 3 кило ярым, 4 кило күрсәтергә мөмкин. Арттырып күрсәтә, хаклыкта ул 4 кило итеп күрсәтә, 4 килолык акча аласың инде, хаклыкта ул 3 кило гына үлчәүне шулай итеп бозалар да. Аллаһ Тәала бит Коръәндә дә әйтте Мутаффифин сүрәсендә, «Вайлюл лил мутаффифин» диде. Ни үкенеч ди, ни кайгы ди, ни хәсрәт ди үлчәүләрендә алдаучыларга ди. Әле шунсы кызык, «Аллазина изатталу алан-наси ястауфун» ди. Алар кешеләрдән үзләренә үлчәткән вакытта тулысынча хакларын сорыйлар. Менә шул алдакчылар үзләренә булганда бөтен нәрсәне инде тикшерәләр, төпченәләр име. Үзләренә менә гадел, дөрес итеп үлчәтмәкче булалар. Әгәр дә аларга үлчәргә, алар берәр нәрсә аласы булса, ул вакытта инде алар берәр нәрсә сатса кешегә инде, алар алдалап, ялганлап инде нишләтәләр? Саталар. Һәм нәрсә ди? Әлә язунну улайка аннахум маб'усун ди. Башкаларга Әлә язунну улайка аннахум маб'усун. Алар уйлый белмиме әллә үлгәннән соң кубарылып хисап кылыначакларын ди. Ягъни шушы гамәлләре өчен Аллаһ каршында җавап тотасыларын уйламыйлармы әллә ди. Аллаһ та уйларга чакыра, шушы алдаган өчен әле бу дөньяда бәрәкәтсез булса сәүдәң, кыямәт көндә каты газапка да тартачак. Шуңа күрә менә бу дөресен генә сөйләү, ул иманның билгесе. Ул гамәлнең, изгелекнең җаны. Рухул аъмал диләр. Шушы сыдык, тугрылык, дөресен сөйләү гамәлебезнең җаны диләр, рухы диләр. Шуңа да менә бу сыдык, дөресен генә сөйләү, ул иман әһелләрен 200ле нифаклы кешеләрдән аерылып тора. Чөнки ни өчен нифак диләр, ни өчен 200ле кеше диләр? Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, 200ле кеше диде, мунафик диде. Ул ди, аның 3 галәмәте бар ди. Менә 200ле кешене аеруның да 3 сыйфаты бар ди.
İza haddatha kazaba. Agar da bir narsa сөйлей икән, ул ялган белән кушып сөйли ди. Ялганмы иде, сүзендә ялган бар ди. Ва иза вa'ada akhlafa. Agar da вa'да бирде икән ди, шуны эшлим дип вa'дасын боза ди. Я килми ул ди, я эшләми ул ди. Yani әйткән вa'дасын сакламый ди. Ва иза тумина khana. Agar da birәр әманәткә берәр нәрсә алды икән, хыянат кыла. Мунафикның 3 сыйфаты бар ди. Менә иманлы кешене, Аллаһка ышанган кеше, ул һәр вакытта да тырыша вa'дасын үтәргә. Анда кайбер гызырлар булырга мөмкин. Шундый вакытка киләм, эшлим, авыртып китергә мөмкин. Алла сакласын, юлда ватылып калырга мөмкин. Анда гызыр бар. Ансы инде хадискә кермәй, ансы һәрберебездә булырга мөмкин. Әмма һәр даим шулай эшләп барса, һәр даим теге сүзен бирә, үтәми, вa'да бирә, килми, һәр даим шулай булса, инде шушы аяткәләгә. Шуңа да менә бу хадис инде өйрәтә, менә күп кеше сәүдәгәрләр диек инде назарлана, сәүдә бармы, сату бармы, һәм сорый башлыйсың, син теге ничегрәк сатасың соң, теге срогы чыккан әйберләрне нишәтәсең, анда даталарны үзгәртәбез дә куябыз, шулай эшләмәсәң монда вообще банкротлыкка чыгасың дип. Менә белергә кирәк безгә, кая ялган, алдау була икән, бигрәк тә сәүдәдә. Всё, монда инде алга китеш булмаячак. Бер кайчанда. Алга китеш була бары тик һәр вакытта гадел булсаң, дөресен генә сөйләсәң. Ул без ялган оясында яшәгәч, ялган белән күмелгәч, уйлыйбыз ялгансыз яшәп булмый. Әгәр дә яшәп булмаса, Аллаһ Тәгалә аны безгә әмер итмәсен. Бу Аллаһ Тәгаләнең дөньясы, галәме, Аллаһ Тәгалә шулай кирәк дигән, димәк шулай яшәп була һәм яшәргә кирәк, әгәр дә без бәхет, сәгадәткә ирешәсебез килсә. Менә безне алдаганнарны яратмыйбыз. Кибетчеләр дә шулай бит, инде сатучылар да, базарда да, гомумән берәр нәрсә алган. Үзебез нишләптер ялганнарга тырышабыз. Үзебез берәр нәрсә сатасы булса. Ничек менә шундый гаделсезлек? Үзеңә теләмисең, үзең инде башкаларны алдалыйсың. Шуңа да бит ни өчен гадел сатучыларны, сәүдәгәрләрне кыямәт көндә шаһидләр белән салихиннар, изге шундый кешеләр белән бергә кылырлар, бергә куерлар кыямәт көндә, шундый зур дәрәҗә бирәләр җәннәттә. Чөнки ялганламыйча, алдаламыйча сәүдә итү бик авыр. Шуңа да шушы бигрәк тә ялган дөньясында шушы алдамыйм дип үзеңне җиңеп, шундый көчле кеше булып яшәгән өчен, сәүдәне гадел алып барган өчен, алдаламыйча, тугры булып сүзеңә, гамәлеңә, Аллаһ Тәгалә шушындый сәүдәгәрләрне шаһидләр, салихиннар белән бер дәрәҗәгә куермын ди. Карагыз, ни өчен шундый зур дәрәҗә? Чөнки ялганламыйча эш алып бару бик авыр. Әмма үзеңне җиңәсең икән, Аллаһ та бәрәкәт бирәм ди. Бу дөньяда һәм ахирәттә дә. Шуңа безгә алдаланмаска кирәк. Күп акча эшлим дип бәрәкәтне җуймый. Кайбер вакытта теге өчен эшкә ялгап, җитәр генә яшәү күпкә хәерлерәк, күп акча эшләгән караганда. Син эшләрсең күп акча, 300 мең дә, 400 мең дә, әгәр дә син 500 мең итеп чыгып китә икән, шушы зыян килә икән, син берәр балаңның, хатыныңның, тормыш иптәшеңнең сәламәтлеге какшау белән, аңа операция түләп, аның ни файдасы синең керем күп булуы белән? Әгәр дә син керемнең рәхәтен дә татый алмыйсың икән, син әз акча гына алып яшисең икән, әгәр дә син авыртмыйсың да икән, машинаң да ватылмый икән, артык чыгымың да юк икән, бу хәерлерәк түгелме безгә? Күбрәк акча эшләп, күбрәк чыгаруга караганда. Шуңа күрә зәки, шундый зихенле түгел ул, кем алдалап күп сата. Зихенле кем шушы булганын саклап, бәрәкәтле тормыш алып баручы. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә барчабызга да шушы хадисны аңлап, аның белән гамәл кылырга тәүфыйк, хидаят бирсен, аңлау, төшенү бирсен, һәм малларыбызга, кәсепләребезгә Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен иңдерсен. Субханакаллаһу ва бихамдик, ва ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.